Сүзебез игелек турында. Ул иле дә, гаиләле дә булды. Алабугада яшәүче Анна Каракулова картаймыш көнендә ялгыз кала. Ярый әле киң күңелле, мәрхәмәтле күршеләре аңа ярдәм кулы суза, үз иләренә яшәргә чакыра. Шул рәвешле Гараниннар өлкән кешене тәрбиягә алган гаилә проектында катнаша. Республикада 2017 елдан башланган әлеге проект ничек тормышка ашырыласың? Бу хакта алдагы язмада. Айда, садись, кушай, чай попей. 84 яшендә Анна Каракулова яна гаиләле булды. 9 ел элек аның кызы, авылдашлары Татьяна Гаранинаны әнисенә ярдәм итүен сорый. Үзе Германиядә яшәү сәбәпле еш кайта алмый. Шул көннән башлап авылдашы Анна Каракулова янына барып хәлләрен белешә, ярдәм итә башлый. 3 года назад у нее дома холодно стало, дом у нее стар. 3 ел элек аның өендә бик салкын була башлады. Өйгә газ кертелмәгән, җылыткыч кына ярдәм итми. Безнең өй иркен, аерым бүлмә дә бар иде. Ирем белән аны өйгә алып кайтырга булдык. Авылдашлар инде күптән уртак тел тапкан. 3 ел эчендә дә туганлашып беткәннәр. Барысы да бергә. Кичләрен дә сөйләшер сүзләр күп. Анна Филипповнаның тормыш тәҗрибәсе зур. Родилась в Мурзихе, тут и жила все время, никуда не уезжала. Да в колхозе работала, на всех работах. Быел Татьяна Гаранина өлкән кешене тәрбиягә алган гаилә проектында катнашты. Бу проект республикада инде 5 ел тормышка ашырыла. Өлкән кешеләр гаиләле була, ә караучыларга дәүләт акча түли. Мурзих авылында 30дан артык ялгыз кеше яши. Жилых у нас в деревне очень много. Безнең авылда өлкән яшьтәгеләр бик күп. Авылда эш юк. Эшләүче кешеләрнең барысы да шәһәрдә, күбесе Чаллыда эшли. Авыл картая. Гаиләле булырга теләгән өлкән яшьтәге алабугалалар халыкка социаль хезмәт күрсәтүче ышаныч үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Шулпан Әмири, Альфина Хуҗина, Алексей Касымов, Татарстан яңалыклары.